орысша алып барайын дегенім, содан ойладым да, мен айтам, татарша алып барайын. Чөнки алар вайымсыз қызықсынмайлар. Агар да мен міне теге юлы арақы хақында, алкоголь, анын зияны хақында, хатта алар да 1000-га якын кіші қараған лайклар қоймасалар да қызықсыналар. Мен аларны инде тулысынша тыйғыз ішуіні деп айтмадым, исімінде язмадым, чөнки алар қарамас деп, тыңламас деп. Ішкен кіші қарар бұлай нормасын білірге шулай деп, іште инде аны зияны хақында сөйледім. Міне инде нәрсе зиян кетірі, нәрсе файда кетірі, яңа жилеклер алдым да, бұл сатушы ханым айта, міне дей башың ішлейді, сен жилеклер алшысың, ол дей файдасы бар. Мен біліп тұрам, мен айтам. Жай күнні жилек ашырға, хатта хақмы, yoqмы сөзлері сөйлейлер. Агар да күн сайын бір нәрсейні ушыңыз тұтырып ашасаң, жилек шерлемесің. Мен енді аны біраз аптырап ойлап тұрған ем, күз күнні, қыш күнні қаян аларға ол жилекні мәселен. Чөнки ол жилек табиғи анда нендегіне микроэлемент, нәрсегіне жоқ анда хатта. Кіші ол кебітке барып, тігі тәмні түмні деп, көңіл ашым деп алған бола. Анын сыйфатлары түбән. Чөнки ол тігі қазіргі нәрседен ясыйлар. Ипи, міне бізде фураж мәселен бұдайы малашата тұрған Татарстанда. Ол Оренбур өлкәсінде һәм Сарытау өлкәсінде алар орысша айтмышлы сильная твердая пшеница с высоким содержанием клейковины деп. Анда клейковины да көп мәселен, шундай күчле будай мәселен. Аларны инде Италияга саталар да. Италиядан соңан макарон ясыйлар. Аны Белоруссия элек буладыр, хәзер белмим, сатып алып, үзенең маркасын куеп, Россиягә китереп сата иде. Шуңа күрә бездә шул макарон шунда инде. Итальянский спагетти дигән макарон түгел инде. Спагетти таралмый чөнки алар. Менә шундый хәл, җәмәгать. Кеше карый, менә бигрәк сабый кебек алар. Хатта сабый кебек. Менә күрдегезме, менә моторлап куялар. Менә моторлап куялар мәсәлән. Мотор әнә. Сабыйлар керә, әле бу монда балалар өчен түгел. Балалар өчен кибеттә күз алдында куялар. Бала елый башлый, бир дип аңламый аны. Без менә үстек. Безне Ходай саклады. Чөнки бездә кибеттә булмыйдыр. Булса карамель бер конфеттә нәрсә, хәзер төрле ни, менә мәсәлән, вакытында тыйып куйдылар. Мәктәпләрдә чипсы сатмаска дип һәм Кока-Кола сатмаска дип. Аны ничә ел дәврендә сабыйлар мәктәптә алданып шуны илә вакытында ашамыйчы ашханада шуны Кока-Коланы эчеп, чипсы ашап, ул анын зыянларының, иң зыянларының ничә бер 10 төрле бар. Анда кириешки дигән, шушы чипсы дигән, Кока-Кола дигән, ул теге ничек була инде татарча, белмим, урысча поджелудочный, ашказан астындагы бер железа, шунарга зыян китерә, чөнки ул birinci jaqdan ballı, ikinci jaqdan gaz ne bulgaç, şuna bərə indi kişinin sələmətligin bitirə. Kişi anlamayanı uşap kitə. Mində hatta mənə şuşu yurtlar atığında rak 9 qatlı yurt var. Şunda bir Ukrayna familiyası Viktor degan şunday malay bir тұрғаны. Ol bir vaqtda qarasam Буратино degan әлі Советлар Союзында шыққан болған иде лимонад. Шул лимонадны 1,5 литр килә кибеткә. Шуны ул bir унауданмы пачкада шу унау шуларны икәвен алып 20-не алыпмы алып кайтадыр. Ул менә кибеттә күренми, мин шуны яратам ишергә ди. Ул аңламый, бигрәк тә кеше аш булганда аш казанына ярамый. Ул шул теге аш казанның астындагы железа дип әйтәләр инде.
шунарга бигрәк зыян китерә ул. Кеше аны аңламый кызганычка каршы. Вот. Күп нәрсә хәзер. Минемчә, минем фикерем буенча, тулысынча кешегә үзеннән ана тыергамы үзенә юкмы? Минемчә, мәсәлән, көн сайын тыеп торырга кирәк. Бер кайчан, мәсәлән, күңелең бузылып, ничектер кайфың бузылса, шунда инде үзеңә тыеп торган нәрсәне алырга була. Анда инде була ие. Вот, менә мәсәлән, бер тәмле нәрсә зыяны китәде, килә дисәң дә, мәсәлән, шул анда санда була. Гел кеше аның шундый гадәте бар. Ул ошады ди, тәмле ди, тагы ала да ала. Соңыдан шул теге сәламәтлеген бетерә тора ул шуның белән. Вот. Менә Ауропада мин укыдым. Анда, мәсәлән, кибетләрдә, кибет киштәләрендә кешегә нинди ризык зыян китерә, шуны бәясен котыртып куйганнар, күп итеп куйганнар. Анда инде бер ягыннан инде ишеткәнсездер, укыгансыздыр, Финляндиядә бер инде анарга аерым инде хәбәр итеп әйтергә буладыр. Ул ипи шул көнне вакыты чыкса, алар иртәдән куеп бушлай тараталар. Менә монда, мәсәлән, майлы булса, шикәре күп булса, алар бәясен кыйбатрак ясый, чөнки кеше акчаны шутларга ярата. Бездә киресенчә файдалы нәрсә бик кыйбат. Сәламәтлеккә зыян китерә торган нәрсә, ризыклар алар арзан, кеше шуны алданып әйтәләр. Аны сыра, мәсәлән, сыра. Мин булдым кайсы җөмһүриятләрдә, анда безне сыра нәрсә чыгара торган җиренә чакырдылар. Мин шунда инде сорау бирдем. Сездә менә суслы дигән сыраны нәрсәдән ясыйлар? Шул ничә ай буена ул тотып торасыз аны инде ничек әзер булсын дип. Ул миңа кызганычка каршы җавап бирә алмады, мин белмим ди. Алар бездә, мәсәлән, хәзер сыра исеме генә калган. Алар анда газировка, газ нәрсә дип, углекислый газ дип атыйлар инде. Шуны күбрәк салалар да, шунардан ясалган инде ул. Ясалма, бит нәрсә ясалма. Элек ул, мәсәлән, кайсы илләрдә сыраны табигый ризыктан ясаганнар, табигый. Шуңа күрә алар сыйфаты бүтән булган. Сез бәлки белмисездер, менә шул Алмания, Германия дип атыйлар, анда да хатта теге сосиска дип дөньяга танылган. Алар да әгәр дә хәзер ди шул ди табигый шуны ясаса ди, янына хәзерге кибеттәге шул сосисканы куйса ди, кеше икенчесен алачак ди, чөнки беренчесе итнең тәме сизелми ди. Алар ди алай кеше инде өйрәнеп беткән, тәмен үзгәртә торган, көчәйтә торган шундый препаратлар, әллә нәрсәләр кушалар да ризыкка. Усилитель вкуса дип атыйлар. Шуңа күрә кеше аны инде мин хатта телевизордан да карап тордым бер вакытта. Шундый чыгарганнар ясалма инде берсе табигый шул инде нәрсә ит, юнлы иттән ясаганнар, берсен теге арзан иттән ясаганнар да төрле тәм кертеп анарга. Шул тәм керткәннәрне тәмле дип халык алган. Менә бу инде табигый ит шундый ризыктан ясалган сосискаларны тәмсез дип баш тартканнар. Менә адәм баласы шулай. Менә сез әйтегез, менә сукыр нәрсә әйтәләр татарда, сукыр тавыкка һәммәсе будай ди, нәрсәме арпа ди. Ул сукыр тавык мәсәлән. Күзе күргән тавык ул бит әллә нәрсә ашамый. Хатта алар үзенә менә бер вакытта мин урамда китеп барам, алар мине күгәрченнәр балконда гел тинкәгә тиядри. Шуңа күрә мин аларга сулу таптым урамда. Шул сулуны алып кайтып, мин аларга балконга сипкәләсәм, алар ашамыйлар күгәрченнәр. Каян беләләр килешмәгәнне? Менә акылсыз хайван, акылсыз кошлар хатта аңлыйлар, менә моны ашарга була, менә моны ашарга булмый. Адам баласы тәмле дип шул
хайваннан да акылсызрак булып чыга. Үзенең сәламәтлеген бетерә, гомерен кыскарта. Ул әкрен җыела. Әле мин яри менә үзеңнең организм шуны тыңлап тора кирәк. Мин бит вакытында сөйләдем әле. Яз көнне минем бер вакытта бер мизгел йөрәгем авыртып китте. Мин аны уйладым шулай, мен әйтәм, шифаханаларга барып, докторларга барып, анда ни кардиограмма, машакаты ни, мен инде үземчә тикшерим дидем. Туттым да икенче көнне мин шәһәрнең икенче төбәгенә 10 чакрымга кызу бардым. Шунасын бер тәүлектән соң ул килеп чыга. Күп нәрсә бер тәүлектән килеп чыга, йөрәк сизә. Бер тәүлек узды, йөрәгем авыртмады. Шунда мин дә уйладым да, мен әйтәм, мин бит кыш буена сарык башларын ашадым, миләрен, май ашадым, авыл майын. Каймак сатып ала ашадым, сөтләрен күп итеп эчтем. Бәлки шул дип. Инде икенче кышны мин аны сарык башын бик сирәк ашадым. Майын ашамаска тырыштым. Шулай каймагын да бик сирәк. Язга чыктым, алай йөрәк авыртмады. Менә хәзер дә мин ничә көнлек анда гел каймак саталар. Без бала чакта инде авылда кунак килсә дә үзебез дә ипи белән, күмәч белән шул нан, ипи, күмәч, икмәк дип әйтәләр төрлечә татарда. Шуның белән каймакны ягып, чәй эчәдерик, тамак туядыр. Бара ул кеше өлкәнәя бара, аның организм эшкәртелми, кан тамырларны җинала, ярамый. Шуңа мин инде күптән ашамагач каймак алдым да, караса мен яртысын күбе китеп калган савытта, мин аны сизми дә калдым, тәмне дип. Шул кеше тәмне дип үзен алданып, сәламәтлеген бетерә. Яри менә апамның малае килеп чыкты, мин ага тәкъдим иттем, ул аны ашап куйды. Шунысы инде кайчан, 3нче көн ашаган икме? Кичәме? Бер тәүлектән соң йөрәк бераз азгын авыртып куйды. Мен әйтәм, ул миңа әйтә икән, син алданма, бик күп ашама дип. Шуңа күрә бу елы үземне кулда тотып, каймак алмадым, сөт алдым. Анда да мин 1,5 литр алыйм дигәнем, чөнки атнасына 3 тапкыр килә авылдан. 2 литр алдым, яри хәерлегә булсын дип. Нәрсә әйтәсе килә? Ул менә безнең авыл белән элемтәләр хакында мин менә шушы видеоны башлау алдыннан уйлап, тирән уйга баттым да, менә шул безнең авыллар белән бәйләнешне битермәскә кирәк элемтәләрне, чөнки шәһәрдә хәзер өметебез шул гына юльне ризык, табигый ризык, шулар белән авыл ризыгы белән бәйләнештә генә дип, шунда дип уйлап куйдым. Кибеттәге алар ясалма, алар зыян китерәтергән тәмне булса да, шуңа күрә мин аны аңлаттырыйм дигән халыкка. Бер икенче чыгарышта Алла бирсә, бәлки шуңа багышлап ясармын видеоны. Хәзер игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау йөрегез.